TMTV. Selam dostlar, Tatmos TV telekanalında Top Klip topşuruğu. Onu min Liliya Hayrulin alıp varam. Gün davamında biz nerselergine işlemeybiz. Yoqlaybiz, aşıybiz, işleybiz, okuybiz. Nişik borasına da ülgürürge de, nişik borasına da vaqt jetkirerge. Bu sıravga javobni belki Top Klip prezidentlari biledir. Bugün sizge jirchilarning kun tartibi turunda silermin. Demek, boshlaybiz. Siz yollagan tovushlar jetmeu sababli bir klip bilan sobullaşabız. Bugun ana topshiruv qissalarında so'nggi topqir qaraymiz. E'tibor ekranlarga. Mizgillerni sog'inib kutabiz. Ömürler sizilmey o'tar. Yuraklarni ernitib o'tib. Kimlerdir mengelikka ketar. Yoktu dünyalarga bir tuğaş. Yeşergeydi tuyğanışı. Yoktu dünyalardan kim tuyğan. Yeşet Xudoy yüzleri tulğanışı. Do'stlar, zo'r sevinish bilan sizga premyerani taqdim etam. Yangi rezidentimizni qarshi olamiz ham ona qiziq kurashda o'ngishlar tilaymiz. Sızıysın sen kayışak günlerim. Ökeleme seni mine yüreğim. Akıl verdi köpüten başlarıma. Mine işitme
Дуслар, яраткан клипларыгыз өчен 1320 номерына тавыш сүзен һәм клипның кодын язып тавышлар юллый аласыз. Тавыш бирү шулай ук безнең рәсми сайтта да бара. Яраткан клипларыгызның язмышы сезнең кулда. Almalını tüptürerek eyleme, üzülüp yaratkan yarlar yazmışlardır eyleme. Almalını tüptürerek eyleme, üzülüp yaratkan yarlar yazmışlardır eyleme. Niye kirekmiyor? Yok, kirekmi. Olmağına deyip sina yaratıp deşemeli. Yaşırma sırlı kuzunu siyunun baylarları. Yaşırma sırlı kuzunu siyunun baylarları. Almalına benim sevgin yarına, paramalarla parlaşıp yaşaysa şaklarına. Almalına benim sevgin yarına, paramalarla parlaşıp yaşaysa şaklarına. Aysı matur olmağaçtay kızarıp pişken alma. Sinde minem, Minde sine, sağışlı kasalma. Sinde mine, mindesine sağışlı utka salma. Almalına tüptürerek eyleme, üzülüp yaratkan yarlar yazmışlardır eyleme. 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 Almalına benim sevgin yarına, paralmalarday parlaşıp yaşaysa şaklarına. Paralmalarday parlaşıp yaşaysa şaklarına. Артур Салихов башка резидентлардан айырмалы буларак көндүз йоклап алырга вакыт таба. Миңа төнлә җыйган энергия гына җитми. Шуңа күрә көндүз бераз шәрем итеп алырга тырышам дип сөйләде Артур. Җырчының көн дәвамында тагын бер яраткан шөгыле уллары белән уйнау. Балалар янында бар кайгылар онытыла шул. Телең телгә бердә йыкмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәкми кабат янулары, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәк
кирәкми кабат янулар, юк кирәкми яна көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Бер сүз белән җимерелде барысы, бер селтәнү белән киселде. Үткәннәрне бик тиз онытыр да, гафу итәр барың дисеңме? Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми яна көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми яна көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Телең телгә бердә юкмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми яна көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми яна көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Янып бетте безнең сөюләр. Дуслар, 2 ел рәттән татар эстрадасын дер селкеткән ТМТV премияләрен тапшыру тантанасы быел кабат булачак. 21 апрель көнне Пирамидада сезне грандиоз шоу, тәэсирле тамаша һәм эстраданың каймагы көтә. Бу көнне сәхнәне сез яраткан бүтән артистлар кыздырачак. Күңелле концерт сездән башка күңелсез булыр. Шуңа күрә килми калмагыз. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Сезнең мәхәббәтең бәйрәме кызыл туя. Бар былбыллардай сайрашып яшәгез гомер буе. Туйлар мәхәббәт гөленең парламатлы чәчәге. Баллы җимешкә әйләнсен чәчәкнең киләчәге. Сезне котлап гөрли-гөрли убышар бар күгәрче. Барлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туя. Әти-әни фатихасы бәхетегез ачкычы. Туегыз парлы тормышның тәүге матур баскычы. Тигез гомер вәридегез куеп иңнәргә. Парлы мәхәббәт гөлегез тамар җәйсен тирәнгә. Сезне котлап гөрли-гөрли убышар бар күгәрче. Парлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туя.
Sihri dünyanın sıklandırgıç bakışı Yüreğimge bakıp tura Siyuğugiz yoktası Duymadasın parlatırmış Mehabetin kızgısı Sürülmesin artıp dursun Siyuğugiz kışı Sizni kutlap gırli Uruşak bu gerçi Barlı baxtlaringizga ko'zlar tiya ko'rmasin Bar bulbullarday sayrashib yashaysiz umr bo'yi Bugun sizning muhabbatning bayrami qizil to'yi Bugun sizning muhabbatning bayrami qizil to'yi Яр җырчы Динара Рәхимованың көне иртәнге сәгать 7-дә башлана. Аннары ул кичке 6-га кадәр эштә була. Эштән соң Динара 1 сәгать бию белән, 2 сәгать вокал белән шөгыльләнә. Шуның белән җырчы кызның көне тәмамлана дип уйлый күрмәгез. Кәеф һәм илһам булганда Динара рәсем ясый һәм җырлар яза икән. Мин ябалак, йокларга бик соң, гадәттә төнге 2-дә генә ятам, дип сөйләде җырчы кыз. Төннәрен җырлар язып уздыручы Динара Рәхимова топ-клипта «Ташлама» клипы белән катнаша. Клип өчен тавышлар 13:20 номерына кабул ителә.
Джей Радик һәм Айрат Сафинның төгәл көн тәртибе юк. Бер көнне алар йокларга кичке 9-да, икенче көнне иртәнге 7-дә генә ята алалар. Без төннәр буе студияда эшли, ә көндез өйләребездә йокы туйдыра алабыз. Көн тәртибе һәр вакыт төрлечә. Һәм бу безгә берничек тә тәэсир итми дип сөйләде Айрат Сафин. Кадерле балам, бар анай, тәрәзәдән күзеңне алмыйсың бит анаем. Бар берсәк тышка чык. Бар, яхшы балам, бар. Bugün bizde gırlep tuy bara, matur üsteler kırılgan, dost tuğanlar jıyıla. Birbirine sirle gözleri, nurday balkı yüzleri, künüllerin jilikini dire, eşe sözleri. Üstümesin parının birge bulsunlar. İki yürek iki yar, ikisi de karşıklar. Bekler biri baldak giyip kanatlanı kıştılar. İki yürek iki yar, ikisi de karşıklar. Bekler biri baldak giyip kanatlanı kıştılar. Сөзім қай барады. Sıkkın edem bir çiberke sizlerge. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалы, иртәнге таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкы йөзләре, күңелләренә җилкендерә, әше сүзләре. Синмәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк ике яр, ikisi de karşıklar. Bekler biri baldak giyip kanatlanı kıştılar. İki yürek iki yar, ikisi de karşıklar. Bekler biri baldak giyip kanatlanı kıştılar. Dostlar tuğanlar şen küngelden katlıylar. Tırmışlarında gel bulsan ak yollar. Şunday maturlar, ikisi de kaşıklar. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Лейла һәм Рөстәм Галиевларның көн тәртибе гастрольләр белән бәйле. Җырчылар концерттан кайтып соң яталар. Иртән торып кызларын мәктәпкә озаталар. Йокы турында күптәннән оныттык инде. Эш көннәре гастрольләрдә үтә. Ял көннәрендә дә озаклап ятып булмый. Балалар белән кайдадыр барырга, аз булса да өйдә кайнашырга кирәк дип сөйләде Лейла Галиева. Без җырлы гаиләгә гастрольләрдә уңышлар телибез.
Радик Юлъякшин, Элвин Грей шулай ук ябалаклар рәтенә керә. Җырчы соң йокларга ята һәм соң тора икән. Минем өчен иртән уяну бик авыр. Барлык мөһим эшләрне төштән соң куярга тырышам. Йокы күпчелек очракта туймый, дип сөйләде ул. Радик Юлъякшин Элвин Грейны төнлә йокламыйча нәрсә эшли дисезме? Әлбәттә иҗат итә. Җырчының иң шәп җырлары нәкъ менә төнлә языла икән. Хәзер шундый шәп җырларның берсен тыңларга тәкъдим итәм. Зинира һәм Ризат Рамазановларның көн тәртибе һәр көнне яңа төрле. Әмма көн аралаш гаилә башлыгы иртәнге 5-тә торып фитнеска йөри икән. Зинира исә ул вакытта кызлары Айгизәне уята һәм бакчага әзерли. Гастрольләрдә Рамазановларга йокы күбрәк эләгә. Гастрольдән йокыны туйдырып кайтабыз.
Тамашачыларыбыз белән күрешү бер сөенеч булса, йокы тою икенчесе дип сөйләде Зинира. Рамазановлар топ-клипта TMTV Production төшергән бер пәп итеп үпкәннән клипы белән катнаша. Şeyham kıymaktan Bugün de seni yıktığından kıymağısı uyatkan Canım değiliz isimlerini Unutup biz köktenden Günü bir şulay başlana Bir petite dökkenden Canım değiliz isimlerini Unutup biz köktenden Günü bir şulay başlana Bir petite dökkenden Күңелемә искән җилдә ярамый шул беләсең Вакыты як бер шулларыңны калдыр дисең көләсең Җаным дибез исемләрне онытып без күптәннән Көне без шулай башлана бер пәпите дökkәннән Җаным дибез исемләрне онытып без күптәннән Көне без шулай башлана бер пәпите дökkәннән Yazmışım бүләге дисең, син үзең миңа бүләк Гомер юлыннан атларга миңа бары син кирәк Җаным дибез исемләрне онытып без күптәннән Көне без шулай башлана бер пәпите дökkәннән Җаным дибез исемләрне онытып без күптәннән Көне без шулай башлана бер пәпите дökkәннән Көне без шулай башлана бер пәпите дökkәннән Көн тәртибе дигән сүз тезмәне икенче төрле итеп, вакытны дөрес бүлү дип әйтеп була. Кешенең энергиясе вакытны дөрес итеп бүлүдән тора. Белгечләр көнне иртәнге 6-да башларга һәм төнге 11-дә тәмамларга киңәш итә. Алар фикеренчә, мондый режимны саклаганда кеше үзен яхшы хис итә һәм нәтиҗәлерәк эшли. Ә мин көн саен бер үк көн тәртибен саклап булмый дип уйлыйм. Мәсәлән, ял көннәрендә иртәнге сагат 6-да тормыйлар бит инде. Алдагы резидентыбыз да минем белән килешәдер дип уйлыйм. Аның клибын бергәләп карыйк. Жил сызгыра көзгө җилләр ялый, алар сузан инде моңсу ки. Авылымда минем басып тора, әниемнән калган ялгыз үй. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе.
Meni sağınıp küdebik sağına Dört tereze anın dört gözü Teres pıyalası parlanğanıma Sağışlarımı şulay ağalar Yıllar boyu kütken yalğız iğney Elle göz yaşları tamalar Jeyler uzup gitti kışlar jite Yaz kilse de tıra bir izi Meni sağınıp kütebik sağına Dört tereze anın dört kızı Jeyler uzup gitti kışlar jite Yaz kilse de tıra bir izi Meni sağınıp kütebik sağına Dört tereze anın dört kızı Tuğan oğlu tuğan nigiz qala Yazmış yürte jirde kişini Sağınsan da iyim sargaysan da Bir qaytırmın eli küt mini Jeyler uzup gitti kışlar jite Yaz kilse de tıra bir izi Sağınıp kütebik sağına Dört tereze onun dört kızı Jeyler uzup gitti kışlar jite Yaz kilse de tıra bir izi Meni sağınıp kütebik sağına Dört tereze onun dört kızı Meni sağınıp kütebik sağına Dört tereze onun dört kızı Dört tereze onun dört kızı Менің де сахнеге шығасым келе. Бая енді, мұнда бұлайды артистан, буарлы. Сенің білем, бір хатында тұра алмай. 99% хатын қыз, менің білем бұлыға тілей. Главнее всего погода в доме. Sallanıp eken sözünden Nidir buldu benim yürekке Сахнеге шықмады. Үткелеме юқа бұлым Әйтіп сайрысыңа тиректе Gül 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 gülmeli gülmeli Şayatıp canıma dimeli Gil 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 gileli gilleli Girek mi dimeli Gül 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 gülmeli gülmeli Şayatıp canıma dimeli Gil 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 gileli gilleli Girek mi dimeli Sin ulma dur usallağında İki bitin almada yana Şayanda oğlu küneline Minde kaşı basina Gül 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 gülmeli gülmeli Şayatıp canıma dimeli Gil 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 gileli gilleli Girek mi dimeli Gül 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 gülmeli gülmeli Şayatıp canıma dimeli Gil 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 gileli gilleli Girek mi dimeli
Күллектә юк тиңнәре безгә, тик шулай да без җаным бергә. Мәхәббәт барысын тигезли, бәхетле яшәрбез гомергә. Көн көлмәле, көлмәле, шаяртып җаныма тимәле. Киләле, киләле, кирәкми димәле. Көн көлмәле, көлмәле, шаяртып җаныма тимәле. Киләле, киләле, кирәкми димәле. Киләле, киләле, үбеп яралыйм әле. Киләле, киләле, кирәкми димәле. Кирәкми димәле. TNTV Production төшергән клип белән хит парадыбызга килеп кергән Дамир Синнатуллин студент. Шуңа күрә укырга барасы булгач, егет гадәттә иртә тора. Дамирның күп вакыты укуга китә икән. Шулай ук шоу-биз тапшыруның сценарийын язу һәм репортажларны төшерү күп вакыт һәм энергия ала дип сөйләде яшь җырчы. Әгәр сезгә Дамирның клипы ошаса, аның өчен тавышлар бирә аласыз. 1020 номерына тавыш сүзе белән 276 кодын юллагыз. Һәм Дамир сезгә бик рәхмәтле булыр. Сүнгән хисләр синең янда кабына, онытылган мәхәббәткә табына. Серле күзләреңә сөеп карыйм да, сөям сине сөйгән саен тагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тусак әгәр без яңадан дөньяга, алып китсә язмыш төрле якларга. Эзләп табып сине меңнәр яныннан, гашык булыр идем бәлки тагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Сагынмаган тоймый сагыш зарында, ләкин белмим мәхәббәтнең барында. Әлдә ярый җаным син бар янымда, яшем сиңа булган сөю хакына. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында.
Балаларда синең яшьлегең дип моңланучы Лилия Молагалиева өчен көн сәгать 7:00 7:00 башлана. Иң башта җырчы үзенең 2 баласын мәктәпкә язата. Соңрак кечкенә улы Ильяс белән алар эшләр буенча китәләр. Хастаханәгә дә барып киләләр. Җырлар да яздыралар, кибеткә дә керәләр. Кыскасы, Ильяс һәм әнисе барысында бергәләп эшлиләр. Соңрак балаларны мәктәптән каршы алу, ашату, алар белән үй эшләре әзерләү шулай ук Лилия өстендә. Үй җыештыру, ашарга, пешерүгә киткән вакытны санамыйм да. Аның алары эш түгел, хатын-кыз эшләргә тиешле бурычлар дип уртаклашты җырчы. 3нче урын иясен беләсегез киләме? Димәк, карыйбыз. Sağışlanma ömür uza diye Sen koyğırma yaşlılık ütkeniga Ütkeni kübük oldu yılağına Uzdu diye portlık ütkeniga Ütkeni kübük oldu yılağına Uzdu diye portlık ütkeniga Bugününe şükür itip yaşa Balalarım senin yanında Onlar senin nesil devamcısı Yaşav derdi üstü canına Yazlar öter, ondan şeyler jiter Gönürünün de bulasın kızları Kartımıga da işitirge yasın Etkemengen digen sözlerini Kartımıga da işitirge yasın Etkemengen digen sözlerini Hayır bilen yıllar uza girsin Bәхетlerden kırsın her günün Yaşlık üttü bilmeyen eşeğde Balalarda senin yaşlığın Yaşlık üttü bilmeyen eşeğde Balalarda senin yaşlığın Balalarda senin yaşlığın Вакыт җитмәде дип җырласа да, тормышта Мәдинәгә вакыт җитә. Театр артисты буларак күп вакытымны эшкә багыштым. Шулай ук балаларны иртән мәктәпкә озату, кич каршы алу минем истә.
әле хатын-кыз башкара торган үй эшләренә дә вакыт табырга тырышам дип сөйләде җырчы. TMTV Production төшергән Вакыт җитмәде исемле клипны бергәләп карыйсызлар. Әгәр сезгә дә шәп музыкаль клип кирәк булса, TMTV Productionга мөрәҗәгать итегез. Сездән шәп җыр, бездән шәп клип. Икенче урынга лаек дип табылган клип карыйбыз. Микән әнкәй йомшак сүзләр табып яратуым сиңа әйтмәдем кара каршы утырып ешрак синең белән шәй эчәргә вакыт җитмәде күңелеңне тыңлар өчен вакытымны ник соң бераз сарыф итмәдем яргаланган кулларыңа башым салып сыенырга вакыт җитмәде нигә микән димән исән чакта синең битләреңнән ешрак үпмәдем тормыш баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде Дөнья кудым һаман эшкә чаптым аңа карап эшем бетмәде бетмәс эшем ташлап утырып яннарыңа хәл сорарга вакыт җитмәде беләмән кәй соңгы сынагыңнан мин кызыңны мәхрүм итмәдең эш балама яратуны бирдем кәй диктер сиңа вакыт җитмәде нигә микән димән исән чакта синең битләреңнән ешрак үпмәдем тормыш баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде
Һәр көн иртән мәктәпкә ашыгучы Лия Шамсина көн сайын 6-нчы яртыда уяна башлый. Уяна башлый дим, чөнки җырчы кызыбыз иртән бик авыр һәм бик озак уяна. Йокыдан уяну миңа йоклауга караганда озынрак кебек дип елмайды Лия. Көннең күпчелек өлешен яшь җырчы мәктәптә уздыра. Үземне уку тиздән бетә дигән уйлар белән ятам. Шулай уйлагач җиңелрәк булып китә ди Лия. Яшь җырчының уйларымны белмисең клипы өчен тавышлар юлларга ашыгыгыз. Клипның коды 273. Топ клипның абсолют лидеры сезнең экраннарда. Карыйбыз дуслар. I wanna be mad. Yaşıp geliysin, babasın getirilü sebepler. Nefretli korap üzükne özesin, bitin bulup değeri yeşiller. Rencidir yediyen uyum yok da, başka şarelekin koymuşsun. Yüreğimde şişme gebe kurup, durgun kislerimle duymuşsun. Yüreğimden döktüp iterim, dipkelerin iyiye sezimisin. Yuvaldasın işte kilimi bir, esin yıllarımda bilmişsin. Yüreğimden döktüp iterim, dipkelerin iyiye sezimisin. Yuvaldasın işte kilimi bir, esin yıllarımda bilmişsin. Ничек әйтергә дә сүз тапмыйм. Ялгыз калдырырга ашыкмашык, күңел ишекләрен мин япмыйм. Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп, типкәләрең нигә сизмисең? Юлдасың һичтә килми бир, ә син уйларымны белмисең. Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп, типкәләрең нигә сизмисең? Юлдасың һичтә килми бир, ә син уйларымны белмисең. Югалтырга һич тә теләмим бит, тормышыма кабат кере инде. Югалтырга һич тә теләмим бит, тормышыма кабат кере инде. Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп, типкәләрең нигә сизмисең? Югалтасың һич тә килми бит, ә син уйларымны белмисең. Йөрәгемнең дөп-дөп иттереп, типкәләрең нигә сизмисең? Югалтасың һич тә килми бит, ә син уйларымны белмисең. Югалтасың һич тә килми бит, ә син уйларымны белмисең. Ә син уйларымны белмисең. Ә син уйларымны белмисең. Шуның белән иң яхшы клипларны туплаган топ клип хит парады ахырына якынлашты. Вакытында уянып, вакытында йокларга ятуыгызны теләп, мин Лилия Хайруллина сезнең белән бүгенгә саубуллашам. Киләсе атнада күрешербез. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье